Benim diplomlarım. Чемпион России по вождению. Михаил Запорожец. 12. А, вот это вот ваши пакеты. Кто делал такие? Это нам школу опытные дали. Здесь мешкабиллер. Ой, что так далеко спрятали? Какие наши красавцы? Он не ойнает. Sizin bilen de uzaylı uçaklaşıp Самый мешкабиллер'si bira ya. İyi. Мешкабиллер balası var. Ой, свежая, я решила, что он упадет. Да, в пирамиде упадет. А лампочка, дочка-то какая, да? Малышка совсем была. Уже старший мужик. Так они лошари учат. Я говорю, где старшие лошари учатся? Господи, бог мой. Молодцы. Раньше Вот наши Семья года была Россия, определили язык нашего района. Общий бір фотоға чубаламыз, мәселеске семьяны ғана қосып. Куда скажете, туда встанет. Полиция, фотоған чүрі, пожалуйста. Bizim России поезжают. Алаш кішіне. Жекеші шірегенде Россияның қалап шағалары еқарды. И Рамираш республикада шушындай не білем дәзірек қалып мұқтап шишме суы қоя кетемін оны дейді. Bizning rayonda da par qanatlı sikelteli ömür yollarından matur ite birge atlauchi, bir-birisini yaratib, ko'garishlar kabi gurlashib yashovchi oilalarimiz da bek ko'p. Hurmatli rayondoshlar, kelgan qo'raqlarimiz, hozir endi ruxsat etingiz, chaqirilgan oilalar bilan yaqinroq tanishib tavzirga. Bilan Dillos opa ikkisida Yo'g'ari Subosh ovulida tug'ib o'sganlar,
Яшьләр 1998 елда гаилә курып җибәрәләр. 3 бала тәрбиялиләр. 2000 елда беренче кызлары Гөлинә, 2006 елда икенче кызлары Илвина, ә инде 2013 елда улары Айрат бу дөньяга барлыкка киләләр. Хәзерге көндә төп йортта әниләре Нурия апа белән бик матур гомер итәләр. 2010 елның 25 июлендә Смәил авылында Ахмадиевлар гаиләсе матур гына итеп гаилә курып җибәрәләр. Бер атна ике кызлары Талия һәм Исләмия дөньяга туалар. Марат абый белән анда шулпа яшь якларының сәхнәгә башып җырлар. Мәдәният йортында узучы чаралар алардан башка бер кайчан да булмый. Марат Исмәгыйль җәмгыятендә мал табибы булып эшли, Ландыш социаль работник хезмәткәре. Бүгенге көндә 3нче кызлары Басылыяр белән декрет ялында. Әлеге гаилә авылда үрнәк гаиләләрнең берсе булып 11 ел иңдә иң куеп яшиләр. Гаиләләр, сезне утыртабыз. Мәшһүр урыннарыбызга безнең менә кызыл урыннарны күреп торасыз. 3нче гаиләне каршы алабыз. Алар инде безнең Яңгул авылында яшәүче Диләрә һәм Ранил Габдрахмановлар. Аларның кавышып яши башлауларына 9 ел. Диләрә чалгы кызы кияүгә чыгып авылга яшәргә кайта. Ива мебель салган җиһазлар үрү фабрикасы җитәкчесе булып эшли. Алар һәр томан тамга шөкер итеп 12 ел бергә яшиләр. Табибларның төп нигезендә әтияне белән бергә яшиләр. 11 һәм 7 яшьлек балалары үсә. Гаилә башлыгы Илһам, ул инде бик әйбәт, акыллы, тәртипле кеше, алтын куллы төзүче, кулына килмәгән эше юк дип әйтәләр Илһам турында. Әниләре Гөлнара Сасна авыл мәдәният йортында эшли, аның эшенең нәтиҗәсе авылыбызның сәхнәсендә күренеп тора. Төрле кичәләр, спектакльләр, концертлар, күргәзмәләр, уеннар, ярышлар, очрашулар, булар барысы да инде Гөлнараның катнашуыннан калмый. Һәр яклап үрнәк булып тора. Алар өчен гаиләнең нигезендә яткан кыйммәтләр милли рухны, гаилә җылысын сакларга, балаларны тәрбияләүдә зур этәргеч булып тора. Гарифуллиннар гаиләсе җыр сәнгатькә гашык. Гаиләдәге үзара мөнәсәбәтләр бер-беренә мәхәббәт, ышаныч, аңлашуга нигезләнә. Аларның бергә яшәүләренә 42 ел булган. Гаилә башлыгы Николай Алексеев, мәдәният йорты директоры, баянист, бик күп җырлар авторы. Рәнис һәм Эльвираның бергә кавышып яши башлауларына 15 ел, хөрмәтле райондашларыбыз. Түгәрәк даты, гаилә җимешләре уллары Ислам һәм кызлары Иделия. Каразалы нинди матур, күркәм гаилә безнең инде. Алар бергә 17 ел гомер кичергәннәр һәм инде шушы дәвердә 2 малай һәм 2 кыз тәрбияләп үстерәләр. Арбар авылы үзенең күркәм кешеләре озак парлашып гомер кичерүче бәхетле гаиләләр белән аерылып тора торган авыл җирлеге Галиевлар укытучылар гаиләсеннән. Әтиәниләре, әби бабайлары да укытучылар булган. 6 ел бергә яшиләр, 2 малай үстерәләр. Газизова Альмира Азатовна Нурма урта мәктәбендә укытучы психолог булып эшли. Марат белән Альмира 2008 елдан киләсе гаиләбезгә күчәбез һәм дә инде күреп торасыз безнең яхшыдан яхшы машиналарыбызда әкренләп инде кызыл келәмнәргә күреп торасыз безнең гаиләләр белән танышуны дәвам итәбез һәм дә инде келәмгә аяк атлый башлыйлар безнең Салавой авылыннан Айрат һәм Зинфира Апановлар. 19 ел бергә яшәү дәверендә 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Айзиләгә 18 яшь, Айзатка 13 һәм инде Азалиягә 3 яшь. Айрат Татарстан күмәк хуҗалыгында авыл хуҗалыгы машиналары механигы булып эшли. Зинфира Салавой мәдәният йорты директоры. Михайловлар инде исә үзләренә төрле иҗат юнәлешләрен җыйнаганнар. 15 ел урта Көшкә авылында гомер итәләр. Руслан һәм Татьяна бергә матур гомер итәләр. Матур кызлары Дилә һәм уллары Максимны тәрбиялиләр. Бәйрәмебезне инде ачып җибәрү өчен сүзне Балташ муниципаль район башлыгы Рамил Рашид улы Нотфуллинга бирәбез. Рәхим итегез, Рамил Рашидович. Истә кала торган матур бәйрәмгә җыйналдык. Безнең әле күптән түгел генә халыкара гаилә көне узып китте. Менә шул уңайдан бик матур гаилә фест дигән фестиваль уздырыла. Бик матур гаиләләрне карабыздык. Бик күркәм гаиләләр. Барысы да райондашларга күптән таныш. Барысы да булган, уңган гаиләләр, үзләре сибәр, үзләре матур, үзләре шушындый матур балалар үстерәләр. Гомумән, ул яктан районыбыз бик бәхетле дип әйтер идем мин. Бу күркәм бәйрәмдә катнашучылар, балалар, ата-аналар, дәвәтиләр, дәвәниләр, һәрбер кеше килгән бу зур мәйданга. Чынлап та, бүген зур шундый күркәм бәйрәм. Мин бөтен Рамил Рашидович әйткән сүзләргә кушылам. Дөресен әйткәндә, гаилә безнең җәмгыятьнең төп нигезе.
Әгәр дә шундый нигез ныклы булса, ул мәхәббәтле булса, ул мул булса, безнең тормыш тагында матурая, безнең тормыш тагында ныгый һәм республиканың алга таба яшәве ул тагында нык һәм мул булачак. Бүгенге конкурста катнашучыларга мин бик киббән киттем берсе әйткәндә. Һәрберсе акыллы, һәрберсе зыялы, һәрберсе уңган, һәрберсенең күп балалы гаиләсе бар. Дөресен әйткәндә, мин гаҗәпләнеп карап, сыкланып карадым һәм сезгә иң ихлас рәхмәт сүзләрен әйтәм. Только у нас в Татарстане так дружно живут разные народы. Вот в первом самом танце вы показали, какие замечательные здесь содружества. Это русские, татары, удмурты, марийцы. Мин авыл баласы. Кичкенәдән туган туфрагыма, туган нигеземдә яшәргә хыялландым. Инде туган нигеземдә яшәргә хыялландым. Кичкенәдән өйләнеп, күп балалар үстергә хыялландым. Кунакка кайтып йөрүче Диләрәгә күзем төште. Ул шәһәр кызы иде. Менә шәһәр кызы авылга кайтырмы? Башымда төрле уйлар. Ул бит инде минем күңелемә күптән кереп урнашты. Хәтеремдә әле, мин әбиләремә кунакка кайткач, урамда очраган саен, син кем малае дип мине үрти идем. Мин сабый бала. Аны аңламыйча, инде ничәнче кабат үземне малай түгел, кыз икәнлегемне ярсый аңлатам. Ул елмаеп тик тора. Вакыт үтә торды. Безнең арада әкренләп җылылык барлыкка килде. Ранилне күбрәк белгән саен, аңа карата хөрмәтем дә артты. Шуңа күрә мин озак уйламадым. Шәһәрне, телевидениедагы яраткан эшемне калдырып, мин авылга кайттым. Көйле шәһәр тормышын калдырып кайтканыма бер тапкыр да үкенергә туры килмәде. Бүгенге тормышыбыз өчен Аллаһка мең шөкер. Аның иң зур мәгънәсе сылу, сифа һәм сара.
alkışlayalım üzerine Gabdrahmanovlar ailesi. Yangol'dan alır bizden. Meşakkatlerimde olup inde birazla Sipap şişlerimden verip görebil nazla Uğralı yanlarıma Yol bulsun canlarıma Sin otursa yanlarıma Yol bulur canlarıma Aşıkına salın para bitmesin Üstü uyaltının üstü sürülmesin Uğralı yanlarıma Yol bulsun canlarıma Sin otursa yanlarıma Yol bulur canlarıma yanlarıma Yol bulsun canlarıma Sin otursan yanlarıma Yol bulur canlarıma Sin otursan yanlarıma Yol bulur canlarıma Yemli su başyaplarından keldik bugün kulakka. Vasilyevlar bulabız biz. Danımız zor, tire-yakta. Beyramlarını yaratabız, jırlıyız, biyibizde. Nıqlaq tanışır deseniz, kelingіз uyimizge. Rahmat zor. Vasilyevlar ailesine yuqori su başyaplarından. Kelesi qatnaşuvchilarimizni shulay qarshi olamiz. Qaynar alqishlar arasida O'rta Kishkat avlidan Mixaylovlar oilasi. Добрый день, уважаемые члены жюри, гости, участники. Мы представляем семью Михайловых. Несмотря на то, что моя супруга удмуртка, а я татарин, наша главная ценность – это дружная семья, любовь, уважение. Уважение традициям, уважение родному языку, уважение работе предков и всего остального. Наша семья очень трудолюбивая, и мы всегда находим место отдыху, труду и развлечениям. Мы всегда участвуем и спортивных соревнованиях, и музыкальных конкурсах, и ведем активную, здоровую жизнь. Мы гордимся, что живем в Балтасинском районе, мы гордимся, что живем в России, ведь мы всегда говорим, мы россияне. Я хочу, чтобы и другие семьи всегда процветали и жили в благополучии. Спасибо.
Михайловлар гаиләсенә шулай инде алкышлыйбыз. Тату, бердәм, дус гаиләң булу үзе зур бәхет бит ул. Бер-берең өчен җаның тәнең белән кайгырып торасың, уңышларың өчен шатланасың. Көне буе эштән арып кайтканнан соң җылы өеңә кайтасың. Анда сине гаиләң көтә. Бүгенге ял кичендә дә һәр катнашкан гаиләгә тигезлек, татулык, балалар игелеге күреп, сөелеп яшәүләрен телибез. Һәм үзебезнең гаилә белән таныштырып үтәбез. Tanış bulayım, sanam işte. Kapanışlar gailesi. İşte ulan, süzgen suda. Türkem gaile bulabız. Müzem tuğdum bitleşte. Edikeşim var ifteşke. Şediğin kızın deyip, öğretleşke. Әмин тудым Субаш авылында, 5 балалы ишле гаиләдә. Әти-әни үстерде, укытты, кеше итте. Кира белән таныштык, аннан бергә кавыштык. Ямьле җәй айларында матур туйлар ясадык. Гаилә булгач гаилә булсын, үссен бала чагасы. Уракларга йөрүшергә бар бит әби бабасы. Көннәр, айлар үттеләр, бәбиләр дә тудылар. 2 кызым, күз нурым, улым минем батырым. Авырлыклар да булгандыр, түзә билдек барсына. Эш алмабыз үсеп килә, тормыш алмагачында. Файзилә апам укый калада, юрист булу аны хыялында, Азали рибакчада. 3 яшь булды бит аңа. Ә минем исем Айзат, таныш булып батыр зат. Спортны да бик сөям, сәнгатьтә дә өлгерәм. Без бер эшсез, бер шөгыльсез тормыйбыз бер сәгатьтә. Уздырабыз буш вакытны без үзешчән сәнгатьтә. Спортны да үз итәбез, катнашабыз ярышта. Сынатмыйбыз бер кайда, аннан үзебезгә файда. Бәйрәмнәр дә бик күңелле үтә безнең гаиләдә. Сез дә килегез безгә, кунак булырбыз бергә. Менә шулай бергәләшеп, тату гына яшибез. Муллык белән бәхеттә үтсен иде гомеребез. Сезнең дә бакчада үссен матур-матур алмалар. Сезне дә хөрмәт итсеннәр, сез үстергән балалар. Яшигәле бергәләшеп, шушы имин дөньяда, җир шарының барлык халкы булсын иде дуслыкта. Алкышлык әле үзләрен әйләгез тагын бер кат. Дәрт биреп торырга кирәк әлбәттә инде безнең йолдызыбызга. Беренче тапкыр гына да сәхнәгә чыгуыдыр инде безнең йолдызны. Апалыклар гаиләсе Салавыч авылында. Тагын бер кат алкышлар үзләренә. Ашрашып бер утырулар, гомернең бизекләре. Тик куртлашу минутлары, өзәдер үзәкләрне. Әссәламу алейкум, дигәбез айнаш сәлам. Сезгә бездән атлык булсын, ва алейкум әссәлам. Әссәламу алейкум, дигәбез айнаш сәлам. Assalamu alaykum. Xayrli kun, hurmatli tomoshachilar. Sizga Nurmoz jilligi Iskan avuldan G'arifolinlar oilasidan yoqimli oylar salom. Tanış bo'lib, biz oilada 5 kishi. Biz Fenis Timiryatsov ismidagi hukumat xo'jaligining oldingi shofyori, jir san'atga g'oshiq kishi. Oilamiz muhtojlik ko'rmasin, baxtli bo'lsin uchun tirishamiz.
Biz иң файда, иң оңган, иң матур әмиебезнең тегүче булып эшли ул. Безне тәмле ризыклар белән сыйларга да, өйдәге бетмәс тükәнмәс эшләрне эшләргә дә, ике як аби-бабаларга булышырга да өлгерә ул. Фирүзә минем исемем, гаиләм бәхет бишегем. Әти, әни, энем, сеңлем, бигрәк тә бай кеше мин. Дәнис улы Дәнис булам. Мин әтинең уң кулы. Дәвам итүче булырман Гарифуллиннар юлын. Мин Фирүзә әтиемнең төпчек кызы. Күптә генә укысам да, инде сахна йолдызы. Менә шундый безнең гаилә. Бездә шундый күңелле, тату гаиләдә үсүе, үзе бәхет түгелме? Мин авылда яшим. Мин бәхетле. Һәр таңымны сөеп каршылыйм. Күтәрелеп каршы тау артыннан кояш килә, аңа каршы мин. Кендек каным тамган көннән бирле авылымда яшим үз күреп. Һәр көнемә шөкер кылып яшим, туган җирем сиңа бирегеп. Sağışalarga munga Urman karalar boyalap, safı havasını soğulap, oyılı dişlerinden nur alıp, avılımını donulap, şarılar yazam, şarılasın deyip her bir daşlarına bәхетлеләр, и Ходаем сиңа ялварам. Авыл дашларына бәхетлеләр, и Ходаем сиңа ялварам. Biz гап-гади авыл кешеләре, гап-гади гаиләдә тәрбияләнгән. Гаиләбездә әби-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен саклап, тормыштан тәм табып яшибез. Biz балаларыбыз белән һәр вакыт бергә, хезмәттә дә, спортта да, сәнгатьтә дә. Күгәрчен, барак кошлар йөзә күлләрдә, бер-берсенә сынып үсә генә, шаулап чәчәк ата гөлләрдә. Гаилә бәхетеннән дә зур бәхет, бармысың ул якты дөньяда, барлы бәхет телим сезгә дуслар, һәрбер туган асу таңнарда. Язмыш безне бәйләде, иптәшем Марат белән. Бергә гомер итәбез без, мул тулы тормыш белән. Бер-береңә кирәк итеп, кирәк чакта терәк итеп, Аллаһ безне барлап яраткан, андашымны мин җан тарткан. Сәламлибез шын күңелдән, гаилә исеменнән, бергәләшеп көч сынашабыз Ахмадиевлар нәселеннән. Көч сынау дуслар бик бәхетле ул, сәламәт булган чакта, ничек кенә тырышсак та гаепләмәссез безне хакта. Без бит тату гаилә, әти, әни бар да бар. Сезгә ак бәхетләр тели, Талия, Исламия һәм Асылъяр. Тамшылар, тамшылар җыела, елгага кушыла. Барлашып очучы кошларның канаты бәхете куш була. Гомернең асылын аңлап
Кешелер чешкеге үреле, судағы балықлар да бірге. Яратқан ярымны табарға, яралған әрбір жан бұл жерде. Ömrünün asılını anılağız, yaratkan yarlarsız kalmağız. Var dünya otunda yanırız, yalğızlık otunda yanmağız. Ömrünün asılını anılağız, yaratkan yarlarsız kalmağız. Var dünya otunda yanırız, yalğızlık otunda yanmağız. Көңілге тартыла, yürekler yürekni шақыра. Яратқан ярыңны табарға, сайланма бәхеттің хақына. Ömrünün asылын аңлағыз, яратқан ярларсыз қалмағыз. Бар дүния отында янығыз, ялғыздық отында янмағыз. Ömrünün asılın аңлағыз, yaratқан yarlarsız қалмағыз. Бар дүния отында янығыз, ялғыздық отында янмағыз. Ömrünün asılın аңлағыз, yaratқан yarlarsız қалмағыз. Бар дүния отында янығыз, ялғыздық отында янмағыз. Ömrünün asılın аңлағыз, yaratқан yarlarsız қалмағыз. Бар дүния отында янығыз, ялғыздық отында янмағыз. Бар дүния отында янығыз, ялғыздық отында янмағыз. Ялғыздық отында янмағыз. Сіздің қаршығызда Ахмадиевлар ғайләсі Смейл ауылынан. Әйне келесі қатнашушыларына шақырып өтесі біз келе, алар біздің Пыжмара ауылынан Табрисовлар ғайләсі. Матур хыяллар белән җир шары буйлап бәхет эзләп йөрим. Әйтегез әле, нәрсә ул бәхет? Бәлки ул күп дуслар булудыр, бәлки барлык хыялларың тормышка ашуыдыр. Яисә бәхет ул синең иң якын кешеләрең янында булуы. Бәхет! Минем әтием крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе. Туган җирен яратып, шунда үзенең эшен курган кеше. Ул бәхетне гаиләбезнең бердәм булып яшәвендә күрә. Әнием былай ди: Сез минем кадерлеләрем, сау-сәламәт булсагыз, елмаеп көлеп торсагыз, менә шул инде бәхет кызым. Әнием белә, чөнки ул гаилә учагын саклаучы гына түгел, Пыжмара авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары буларак, авылларыбызның төзеклеген, яшәешен кайгыртучы да. Менә 7 яшьлек энем Данияр тизрәк зур үсеп космонавт булам дип, күккә менеп җир шарына өстән карыйм дип хыялланып йөри. Ул аны зур бәхет дип уйлый. Менә мин үзем 5нче класста укыйм. Рәсем ясарга биргә яратам. Төрле конкурсларда катнашам. Без гаилә белән спортка гашыйк. Сәяхәт итәргә яратабыз. Кыскасы, гаилә белән бик күңелле яшибез. Шәп гаилә ике гашыйк җанның якыруы.
bir-birsine nazı qarash bilan suyib bilan qarab turuvi. Akıllı gaile bala tavşından gürlep duruğu inin türleri. Nesil ağışına usu için bir yaşav ışanlış güçlerin. Hakikaten çünkü bizning gaile zor yer şarında birem zor direk. Ana bizga tuzug'ina tug'il saqlab qola bilu bek kerak. Min g'oilamda hisli. Biz g'oila bilan kuchli. Aferin, Tebrizovlar oilasi. Final alqışlar ostida endi sizni uzatib qolamiz. Endi o'zimizning shiratda kelasi oilani chaqirib o'tasimiz kerak. U da bo'lsa bizning G'azizovlar oilasi Qarili ovulidan. Молодая семья. В этом году 5 лет. Balalı yurcimiş ağaçıday biriline yapraklarga türüne. Tuğanlar, tuğamadır kızlar, öyle şatlıklarga kızım deyip yana deyip üzülen nigedir bit enin ıgraq olun yakın etken gibi görünen ikisi de balam deyip bügüle iki janda balam deyip düzüne üçü bizning rahmetlerin üçü bizning rahatlerin duyup yaşasınlar yiğitler üçü bizning rahmetlerin üçü bizning rahatlerin duyup yaşasınlar yiğitler bizning oila G'azizovlar oilasi men 20 mingga g'oshiq bo'lganim qizima da ko'chdi qizimdan da birgina kuplet jar bo'lak etasiz kelar
Хәерле көн райондашлар, хәерле көн жюри әгъзалары. Без Газизовлар гаиләсе инде әйтеп киттек. Менә инде без 5 ел тормыш иптәшем белән гаилә корганга 5 ел булды. Инде без 10нчы сыйныфтан бирле бергә. Минем 15нче елда дип әйтик инде мечта дип әйтик инде гаилә корганым менә 15нче елда 10нчы сыйныфтан бирле шушы мечтам кабул булды дип әйтик инде. Инде турына ничә ел була инде? 13 ел була. Партадашлар идек без. Үзем инде күбрәк спорт белән шөгыльләнергә яратам. Кызларым шул хатынга ошаган, алар спортка түгел, җырия, сәнгать ягына киттеләр. Мин иң бәхетле кеше дип әйтәсем килә инде үземне. Шул бөтен таянычым, бөтен бәхет өметем гаиләмдә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт Газизовлар гаиләсе үзегезгә һәм инде киләсе катнашучыларны шулай чакырып калабыз. Сосна авылыннан Закировлар гаиләсе. Исәнмесез дип сүз башлыймын, танышулар шулай башлана. Исәнмесез дип сүз башласам, бәхтем арта, күңел шатлана. Яшәсәк иде буллыкта, гел тыныч булсын гаиләм. Сөекле тамашачыбызга ялкынлы кайнар сәлам. Исәнмесез ятып дуслар, исәнмесез туганым. Хәлләрдә яшисез Отырыгыз җайлашып, тыңлагыз бергәләшеп. Бер әкият фильмен бәяләрсез бергәләп. Борын заманда Балташ дигән авылда яшәгән ни булган ди, бик тырыш бер гаилә. Бик дус булганнар алар, бердәм булганнар булар. Кирәк вакытта һәркемгә ярдәм иткәннәр алар. Сосна исемле бик гүзәл авылдан икән әтиләре. Шәмишә тик тора алмый, бик булган әтиләре. Авылны бик яратканга, агрономга укыган, әмма кирпич күргәч хушы китеп, төзүче булып куйган. Әниләре бик яраткан исәп-хисап эшен, әмма ләкин үз икән Сосна мәдәният йорты. Көн артыннан көн үткән, менә җәй көне җиткән. Гаиләне нурга күмеп, беренче кызчык Ризалә туган. Көн үсәсен көн үсеп, кыз инде буйга җиткән. Үзе сабыр, акыллы, җәд һәм бик тырыш икән. Көн артыннан көн үткән, инде алтын көз җиткән. Баһадирдай уллары илдан да кайтып җиткән. Егет кеше буларак спортны бик үз итә. Хоккей, футбол һәм сәпик бар белгәне шул менә. Дүртәүләшеп кенә диеп, кайтмас, ятмасыннар әле дип, кайтып керә Зәринә машинага утырып. Шулай гөжләп, җырлап, биеп, яшәп яталар булар. Әби бабай йолаларын сакларга тырышалар. Бабай үзенең көйләрен аныкларга өйрәтә. Сосна әбиләре оста итеп, Шабатага өйрәтә. Әкиятемне тамамлап, шуны әйтәсем килә. Шабата биюын күрәсегез килсә, рәхим итегез менә.
Кайнар алкышлар астында Закировлар гаиләсен узатып калабыз. Инде үзебезнең чиратта Борбаштан Лейла һәм Ирек Газизуллиннар гаиләсен чакырабыз. Инде һөнәри вазифаларын, кызганычка каршы һөнәри вазифаларын башкарган гаилә башлыгы безнең бу бәйрәмдә катнаша алмый, инде ул үзенең сәламләү өлешен менә шушындый заочный формада сезгә юллый. Ekranda ko'rsatadi Xitoy yo'lin solg'ani. Ani abuya apay kelgan. Yoldaşlar, bizim barımızı da oila beyremi bile kutlu 25 Avrupa'da bulsam da oğa koyulgan cevaplı için taşak kite olmadım. Emileri Leyla, oğullarım Kerim hem İbrahim, kızlarım Nergize hem Halise sizge zor uğuşlar tilep kalalım. Ani bizge titrişirga qo'shdi. Başlayalım. Hayırlı kеш, hürmetli konaklar, hürmetli tamaşaçılar. Bugünkü gaile bayramında sizne Газизуллиннар сәламлый. Безнең гаилә дәүләтнең бер кичкенә кисәге, һәркем бәхетле булсын дип тибә аның йөрәге. Әтиебезнең кулы алтын, барыш килә кулыннан, кичкенәдән өйрәнгән ул уңган әти кулыннан. Укытучы минем әнием, балаларга белем бирә, һәр баланы үзенекедәй ярата, якын күрә. Әтияне эшкә җитез, юк уфтарып торалар. Наклы булсын гаилә дип, зур планнар коралар. Сәләтле безнең абый бар фәннәндә булдыра. Район, республика олимпиадаларында һәммәгездән уздыра. Апаларым яхшы укый, тырышып белем алалар. Күп эшне осталар, бергә яраталар. Ибрахим исемле малай мин, 6да инде яшем. Авылымны яратам мин, бер баш авылда яшим. Гаиләдә барсы тәртиптә, ирем бар куанышым. Уларым, кызларым үсә, алар минем юанышым. Яшьләр шаугыр килеп, яшәп ятабыз бергә. Ышанмасагыз кунакка, килегез әле безгә. Ассаламу алейкум. Исәнмесез? Здравствуйте. Хәерле кич, кадерле дуслар, хезмәт сөйгән, эшчән, ял итәргә оста булган Балташ халкына, Дырга улыннан, Алексеевлар гаиләсеннән ялкынлы айнар сәлам. Әби, кайда бабай? Белмим улым, кая микән бабай? Хәзер әби. Бабай, әйдә инде, уйна бер тапкыр гына. Әйдә абыйлар, булышыгыз. Дилә күтәреп чыгалар. Николайның үзенең язган җыры Сайра Сандугач. Сайра син дә сандугач, басып сайраган талыңа оя торган.
Yüreğimden notları 88 Sağ ol selamet matur ettim yaşaydı siz bekleyeceğiz Sağ ol selamet matur ettim yaşaydı siz bekleyeceğiz Ey dünya günleri şeşelerde kubelek Oynatırlar kumbelaşıp yaşaydı Ey dünya günleri Babayım Udmurt. Udmurt bulsa da Tatar dilinde 70'ten artık jır icat etti. Әбием Tatar халык биюләрен ул безгә өйрәтте. Әтием крәсен, әнием ярый, калсын шулай. Татар мари крәсен Удмурт. Яшибез бергә дус тату гомергә. Улларым, күз нурларым, әйдәгез торыгыз, әтиегез балык калып барамды. Мин дә сезгә йөреп су буена төшеп менәм әле. Бигрәк матур җирдә яшибез инде без. Карагыз әле бу яшеллеккә, карагыз әле бу кошлар сайравына. Күңелдә үзеннән-үзе шигырь юллары туа. Уртак хисләр, уртак уйлар берләшеп, гаилә дигән үзебезнең дәүләт туды. Бар җиһанга сөюбез җимешләре үзебезнең улларыбыз туды. Нык иманлы, тырыш, шын татар гаиләсебез. Аларның игелеген күреп, үзебезнең авылыбызда матур итеп яшәргә насыйп булсын. Гаиләм, бәхетем, шушы сүзгә сыйган тормышыбызның барлык мәгънәсе. Кыйблабызны югалтмыйча, туган җиребездә яшисе дә безгә яшисе. Без Җәннәт бакчасында Арбор авылыннан Галиевлар гаиләсе булабыз. Минем исемем Илнур. Чепяу җирлегендә эшлим. Тормыш чәчәгем Гөлчәчәк. Чепяу орта мәктәбендә биология фәнен укыта. Олылыбыз Мәлик, кече улыбыз Хәлим балалар бакчасына йөриләр.
авылыбызда төпләнеп, әби бабай белән, аларның киңәшләрен тотып, тормыш тәҗрибәсен өйрәнеп, матур итеп яшәп ятабыз. Балык кердеме соң, Хәтисә? Әйе, керде. Әйдә киттек, тәмле итеп шишмә сулары белән чәй эчәбез. Әйдәгез, киттек. Alkışlayık halibizlerin. Hürmetli rayondaşlar, indi келесі қатнашушыларымыздың шылайығында қойнар алқышлар белән каршы алабыз. Алар безнең Балташ бистәсендә яшәүче Хадиевлар гаиләсе. Kaşığa burçul meşakkat Kızım deyip de şuşun bir rahat Bulam deyip de şuşun bir rahat Motor gayla bulu künüller Rahat dağıt şuşun tügünler Kızım deyip de şuşun bir rahat Bulam deyip de şuşun bir rahat Motor gayla bulu Şuşa tügülme Oğlum bilen kızım yanımda Dünyalarının bütün rahatı Хадиевлар гаиләсе. Исәнмесез, хөрмәтле жюри әгъзалары, хөрмәтле кунаклар. Без Хадиевлар гаиләсе булабыз. Инде мин үзем кичкенәдән җырга моңга бик гашыйк. Шулай ук инде хәзер үземнең балаларым, үзебезнең балалар музыка мәктәбенә йөриләр. Улыбыз менә хоровой
хор бүлегенең 4нче классын тәмамлап килә инде быел. Кызыбыз да шулай музыка мәктәбенә йөри, җырлый, бии. Шушы сәләтне инде киләчәктә шушылай итеп үстерергә тырышабыз. Рәхмәт сезгә. Минем исемем Рәнисова, мин Балташ директор шелтәрендә эшлим. Балаларыбызның матурлыкларына карап, сакланып яшибез. Главный бу тормышта безнең матур итеп бергә яшәгәнбез. Һәм мәхәббәтеңне һәр барчагызга шулай. Роза, күлмәк туза, диеп йөри күрмәгез. Шушындый матур тормышны сарыларга термәгез. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Гомер чәчкә, шау чәчәктә, булсын бәхет гөлләре. Әле уңда, әле сулда, ерте язымыз җилләр. Кунакка килегез безнең өйгә. Рәхмәт бик зур. Инде безнең беренче команданың вакыты. Безнең урам исеме дә фамилия исеме кебек Гали Галиев урамы 11нче йортта Галиевлар гаиләсе тора. Бер ялганда юк. Өстәлне Хөрмәтле жюри, сездән әйтеп барыштырып, халыкта шундый сүз бар бит. Ир-егет Мисалда ағаш үстерергә, ир бала үстерергә тиештеләр. Менә безнең гаиләбезнең башлары Николай ағашын үстерде, өен салды, малайларын үстерделәр. Һәм менә җәмәгать шундый кызык кына мизгел гармон уйнап өй салды. Гармон уйнап урман кистеләр. Хөрмәтле Фидия апай, сезнең вакытыгыз шулай ук тәмам. Менә шушындый җәмәгать, шушындый мәхәббәтле илә бөтенебезне җыеп, балалар, туганнар җыелып бәхетле яшибез. Рәхмәт бик зур. Бәхеттән башына гаиләне булсын, иле балалар тавышынан гөрләп торсын, тату яши, бәхетле булыр. Kimler bizden anda? Закировлар. Микрофон. Kimler? Закировлар. Bizning ulardan kelgan matbuot tatar og'ash ichida turib, qo'yib vizitda yashab yotamiz. Rahim etib xizmatga kelamiz. Boshlaymiz. Başlandı. Безнең юлыбызча кайда яшәү мөһим түгел. Главное счастье внутри нас. Мой дом там, где моя семья. Рәхмәт бик зур. Тормыш улуглык урамында урнашкан күгәрченнәр йорты. Безнең нәфишә гаиләбез шушы йортта яши. Әби белән бабай президентлар, әти белән мин һәм Фәрит белән сәламәтлек министрлыгы һәм шушы йортта безнең балаларыбыз халык яши. Һәм безнең менә бу кул эшләребез. Бу вакытта бергәләп эшлибез. Рәхмәт бик зур. Сезнең вакытыгыз тәмам. Киләсе гаиләгә Gül bakışalara il yurtunda birge Musa Celil kurama 48. yurtta tatlı yaşadık. Рәхмәт бик зур. Бу профнастина. И раматны сәптәхәт итәсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә.
Дускалауыш ауылынан Апановлар гаиләсе. Тынычлык урамында тыныч кына яшәп ятабыз. 19-нчы елыбыз Аллага шөкер. Буш вакытларыбызда кул эшләре белән шөгыльләнәбез. Ирем шулай тимердән әйберләр бүлеп, үзем фамираннан чәчәкләр ясап, рәсемнәр ясап, балаларыбыз көрәш белән шөгыльләнеп, кызыбыз КФУда укый. Шулай тыныч кына матур гына яшәп ятабыз. Наша семья Михайлова, мы живем в Средней Кушкете. Наш дом олицетворяет мир, покой, солнце, красота, уют, тепло. Также мы представили элементы удмуртской культуры, татарской культуры. Дом у нас Sizga shu baxт yurtuna ozgina muhabbat solamiz. Юморчысын салырға араймағыз. Һәм һәрбір кірген кешегә шушы бәхеттән бер генә булса да өлеш чыгарыгыз. Шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер елларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер елларыбыз тазалыкта, байлыкта. Вакытыгыз тәмам. Рахмановлар гаиләсе Яңгыл авыл җирлегеннән вакытыгыз башланды. Hürmetli qonaqlar, rahmetimiz bizning yurtimizga mana shu eshikdan kirib, shu yig'ilishda bilan tanishamiz. Mana bizning yurtimiz bir yonda digara, bir yonda men bolalar. Bilamsiz bolalarning o'yinchig'i. Mana javob berishimiz bizning Jırlağız. Giderlik güzel bit ol bizning yurtimiz. Baxtli shu, ey baxtli bizning oilamiz. Millərimdə, nazlarımda silminəm, dağlarımda silminəm, yazlarımda silminəm. Тәмле өстәлебезгә рәхим итегез. Тормышыбызда нәкъ шушындый тәмле, нәкъ шушындый живой, тере, менә шушы дельфиннар шикелле, тере җанлы йортыбыз һәм баллы, татлы, җимешле җимешебез. Минем Менә монда. Вакыт башланды. Хөрмәтле комиссия әгъзалары, без сезне үзебезнең экологик яктан чиста продуктлардан җитештерелгән салат белән авыз итүгезне сорыйбыз. Һәм инде бик матур татар халкының милли ризыгы булган кырмыска тортыннан да авыз итегез. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Наши столе, наши столы всегда стол богат всякими вкусностями, едой. И вот мы представляем вам один из элементов нашего стола. Вкуснейший, разновидный фруктовый. Шаммасаңыз ашап қарағыз енді. Үскен ауылынан. Bizning җиләк-җимеш композициясе ул безнең гаилә җылының төсендә монда инде китегән дип әйтсәк була. Бөтен кешенең гаиләсе шундый төстә бай, мул, кәвә кошларын, кәвә кошны сезгә күрсәтәбез.
Mikrofonu takdim etemiz. Şey normal, şey başlamaz. Oy. Şimdi eşli başlayalım. Sınıflar ailesine koşarız. Serdek avulundan. Bizning Serdek avulumuzun bakışımızın jirimişleri. Onda da, bunda da şu olur. Bir temli bir mantıklar. Biz kompozisyonu yoqlavuna koşarız. Vakit başlandı. Bizning oilabizning simvoli delfin deb so'radik. Chunki delfin umrida bir tapqir suygan yorin so'ydi. Shunday bizning muhabbatimiz davomli bo'lsin degan tilakda sizga shu kompozitsiyani taqdim etamiz. Bizning sosna ovulini bog'chasida o'sgan jannat yemishlaridan ovuzlaymiz. Bizning kompozitsiyaviy bo'lmasligini 4 yillik batalar. Tobinlarimiz har vaqt shunday mo'l bo'lsin, tugarak bo'lsin, oilamiz naqli bo'lsin, baxtli bo'lsin. Jannat bog'chasi. Yillar, yoqtilar, nur bo'lsin. Neslinden bulğanğa göre akıl, hem rüşet etkendey mudra simbolu bulğan yobalaqını tasvirladık. Rahim etip qarabız. Hem oila turmuşunda da, her vaqtda da. 13-chi oilamizga ko'chamiz. Hadiyevlar oilasi Baltosh bestasi. Bizning kompozitsiyamiz oila og'ashi deb ataladi. Endi sizning turmushingiz barchangizning da shunday par og'achlarday motor bo'lsin, ko'kka o'rmalasin, par og'achlarday motor bo'lsin, niq bo'lsin, ham bolli bo'lsin. Agar seni uchratmasam men baxtli bir qo'yishimda topolmas edim. Agar seni uchratmasam tog'larimda motor bo'lib otmas edim. Agar seni uchratmasam men baxtli bir qo'yishimda topolmas edim. Agar seni uchratmasam tog'larimda motor bo'lib otmas edim. Agar seni uchratmasam kimlar meni shusha beklashar edi. Agar seni uchratmasam kimlar shulay menim ishim yonar edi. Agar seni uchratmasam men baxtli bir qo'yishimda topolmas edim. Agar seni uchratmasam tog'larimda motor bo'lib otmas edim. Agar seni uchratmasam men baxtli bir qo'yishimda topolmas edim. Agar seni uchratmasam tog'larimda motor bo'lib otmas edim. Agar seni uchratmasam men baxtli bir qo'yishimda topolmas edim. Agar seni uchratmasam tog'larimda motor bo'lib otmas edim. Agar seni uchratmasam men baxtli bir qo'yishimda topolmas edim. Agar seni uchratmasam tog'larimda motor bo'lib otmas edim. Agar seni uchratmasam tog'larimda motor bo'lib otmas edim. Agar seni uchratmasam men baxtli bir qo'yishimda topolmas edim. Rahmat bek zo'r. Hurmatli oilalar, endi siz o'z o'rinlaringizda qolasiz. Bizning juri a'zolari itok yasaganda bizning Alsu bilan Ozod tog'im bir jir kompozitsiyasi bizga bo'lak etirlar deb umidlanib qolamiz. Bir yerda bunday bayram ko'rgan yo'q. Shunday motor parkda motor bayram uzdirasiz. Baxtli oilalar ko'proq bo'lsin, baxtli bolalar tug'sin, motor etib birga yashashga nasib bo'lsin. Jirlarimizni bo'lak aytamiz. Bilgan yerdan boshlab jibarmiz. Yangi yerlarda bular yaratqina. Shirin biysangizda bular.
Hele yalıma yıldısın sen benim gözler Sina paraptısın sen yine mi güzeler İşidir kendine seksi Matur süsler Birgeler Yaratına Yüreği kendine sina sağlanır Seni gibi rekabette babanır Ömür boyu sınavına tabanır Yaratına, yaratına, yaratına Aramız birge Yalama yaptırsın sen benim gözler Sina paraptırsın sen yine güzeler Şehirler sensin matur süzler Yaratına, yaratına, yaratına Eller gidiyor beni sen burasına Şişirni başkaram. Birinci etapta jırlayım. Çünkü hazır konsertlar yok. Özünüz biləsiniz, evet, şuna göre sözlerini anlatsam hoşlanmazsınız. Belki radyo aşağı işitkeniniz de vardır. Kızlar da var. Kimlerinin kızların var deyip jırlağız. Evet, kimlerinin ulların var deyip jırlağız. Kileştik mi? Bu jırını sizin için yana jır ulların var deyip atılır. Hayden bit точно bulan kabı. Gonorar. Şirden dişek rahat Şitekleşip buldan kullarını Rahmetli sina Hıdayım bir gelişin bina Kullarını Eteyim dik durgan Kullarım var Kullarını kışar Kullar var Rahmetli şuna Hıdayıma Şükür edip yaşayım Kullarına Eteyim dik durgan Kullarım var Kullarını kışar Kullar var Rahmetli şuna Hıdayıma Şükür edip yaşayım Bulganına В номинации «Самая талантливая семья» награждается семья Гарифуллиных. В номинации «Семья» — это хранитель традиций. Награждается семья Апановых. Салауское сельское поселение. Салауш ауылынан Апановлар гаиләсе бүләкләнә.
Әтиләр союзы, Балташ районы Әтиләр союзының махсус бүләге белән бүләкләнә торган була безнең Газизуллиннар гаиләсе. Булат Бакич. Бу союзның рәисе үзенең махсус бүләген сезгә тапшыра. Шулай ук тагын бер гаиләне чакырасыбыз килә, Михайловлар гаиләсе. Средний Кушкет, Урта Кушкет авылына Михайловлар гаиләсен Әтиләр союзының махсус бүләге белән бүләкләнә. Шушындай бүләк белән безнең Хадиевлар гаиләсе бүләкләнә, рәхим итегез, Рәнис. Самой молодой семье. Я знаю, что у всех практически все семьи имеют какие-то традиции. И молодые семьи часто эти традиции только нарабатывают. И одна из замечательных традиций – собираться с семьей у обеденного стола вместе на знаменитые семейные обеды. И я хочу, чтобы у самой молодой нашей семьи, которая сегодня приняла участие, у семьи Газизовых, была большая семья, и чтобы они собирались на свои любимые праздники и застилали, когда будут у вас такие замечательные праздники, вы будете стелить вот эту вот скатерть. Вы очень красивые, молодые, у вас все впереди. И желаю вам быть многодетной семьей. Спасибо большое. Абдрахмановлар гаиләсе безнең диплом белән бүләкләнә һәм 3000лек сертификат белән. Бүгенге бәйгедә 3нче урынны яулаган Табрисовлар гаиләсе чакырыла. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Tağın bir fotoğrafına birlikte foto çöküyoruz. Ихлас күңелемнән рәхмәтемне җиткезәсем килә. Сезгә, кемнәр әзерләде, хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләре, сезгә ихлас күңелемнән рәхмәт.
һәм олы рәхмәтемне җиткезәсем килә эшләгән командага.